Раз, два, три, пуск! Технозаводында һаваны чистартучы тагын бер җайланманы эшләтеп җибәрделәр. Әлеге мөһим вакыйга уңаеннан заводка мәртәбәле кунаклар да килде. Халыкның сәламәтлегенә зыян китермәс өчен мондый җиһаз предприятие ачылган вакытта ук урнаштырылган. Система полимерлашу камерасыннан чыгучы тузан һәм пычратучы матдәләр кисәкчекләре белән газны җыеп алып яндыру камерасына җибәрә. Анда бу матдәләр 850 градус температурада яналар. Шуннан соң чистартылган газ төтен турбасы аша чыгарыла. Анда кеше өчен зыянлы фенол да, формальдегид та калмый. Первый комплекс мы запустили в 2021 году. Поняв и проверив его эффективность на уровне 97-98% очистки, мы приняли решение запускать вторую очередь. Беренче линиядәге җайланма атмосферага чыгучы калдыкларны чистарту нәтиҗәлелеген 98%-ка кадәр арттырыр дип ышандыра. Предприятие экологик куркынычсызлыкны арттыру үстендә эшне дәвам итәргә планлаштыра. Узган ел инде беренче линияны куйганнан соң да шәһәрдәге бу исләр буенча үзгәреш үзгәрде, кеше сизде сыра. Завод үзе лаборатория нигезендә карады, сам деле паспортында язылганча 97-98% запахлар, исләр утилизироваться итә. Роспотребнадзор белгечләре инде заводтан атмосферага чыгарылучы һаваны үлчәп караганнар. Монда зыянлы матдәләрнең бөтенләй булмавы ачыкланган. Бу исә сулар һавабызның да саф булуы турында сөйли. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.